أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allahu subhanahu wa ta'ala har barchamizga da iki dünya baxt ham derajelerin bersin. Günahlarımızı Allah Teala keçirip gayretlerimizni kabul kılsın. Allah Teala'nın koşkanların ötep diğanlarından tıyılıp müşerge nasip eylesin. Muhterem kardeşler, şimdi bugün sileşip gidesi sözümüz olur inşallah tevbe turunda. Tevbe turunda biz indi көп сөйләшәбез, еш сөйләшәбез. Ләкин шулай да тәүбә ул гомергә бер генә кылына торган әйбер түгел. Шуңа күрә аны искә төшереп торырга кирәк һәм дә инде нәрсәгә тәүбә кылырга, качан тәүбә кылырга, шулай бит белеп торырга кирәк. Тәүбә дигән сүз, мөхтәрәм кардәшләр, бу инде Аллаһ Тәгаләдән гафу сорау кылган гөнаһларың өчен. Ләкин гафу сорау дигән сүз, әлбәттә, ул сүз белән генә эшләнә торган әйбер түгел. Тәүбә ул кылына шулай бит йөрәгең белән, йөрәк түреңдән чыккан хисләрең белән. Ягъни кылган гамәлләреңгә, кылган гөнаһларыңа синең булырга тиеш үкенү хисе Аллаһ Тәгалә каршында. Менә бүгенге көндә күп кенә мөселманнарга шушы Аллаһ Тәгалә каршында үкенү хисе җитми. Мөселманнарның бүгенге көндә диннәре бар, телдә. Тышкы якта бар, ләкин йөрәктә юк. Йөрәктә юк. Бу шуннан да шулай. Монда яшерен батырның тәсе юк, шулай бит инде уйнап шаярып монда сөйләшәсе юк. Чөнки шуннан да телләребездә иншалла да машалла шулай бит инде. Ләкин тышкы яктара караганда да шулай бит кай вакытта ислам динен күрергә мөмкин, түбәтәйдер, сакалдыр һәм башка әйберләр. Ләкин инде менә гамәлләргә күчкән вакытта, гамәлдә, эштә мөселманнар белән очрашсаң, күп кешенең күңеле төшә. Менә кемне генә сорасаң да, бизнесменнәрне сорасаң, мөселманнар белән әле менә бу атнада гына чәршәмбе көнне бер бизнесмен егет белән сөйләшеп утырдым. Бик мөселманнар белән эшлисе килә ди. Ләкин мөселманнар белән эшләп булмый ди. Мөселманнар белән эшләп булмый. Чөнки сүзләрендә тормыйлар, сыйфатлы эшләмиләр шулай бит. Ләкин инде Аллаһ хакы өчен акчаны сорыйлар. Насын сырый беләләр шулай бит инде, яки алдан алып куя беләләр. Шуңа күрә дә мөселман булмаганнар белән эшләү җиңелрәк ди. Бу мөселман кеше әйтә, намаз укый торган диндәге, күптән диндәге булган кеше. Кай вакытта шулай кешеләрдән ишетәсең, мәсәлән, мин ди мәчеткә бармыйм ди. Мәчеттә анда дин юк ди. Кемдер мәсәлән читтән килгән кеше шулай бит. Мәчетнең ишеген атлап керәсең, монда инде сиңа дин өйрәтмиләр кайберсен. Кайберсендә тотып эт булып эреп ябышалар шулай бит. Син фәлән, син тегән дип. Кайберсендә шулай синең садакаң гына кызык, башка бер синең кирәк түгел. Кайберсендә вакытлары юк. Сиңа бирергә шулай бит әнә, шунда эшләгез эшләрегезне. Безнең вакытыбыз юк шулай бит. Һәм башкасы. Шуңа күрә дә кая гына барсаң да мөселманнар белән шундый бер авыр мөнәсәбәт килеп чыга. Сәбәбе нәрсәдә? Сәбәбе менә шушы күңелләребездә кылган гөнаһларга карата үкенү юк Аллаһ Тәгалә алдында. Тышкы якта нәрсәдер эшлибез, ләкин күңелдә Аллаһ Тәгалә белән элемтә юк, үкенү юк. Гөнаһларыбызны аңлау юк, шулай бит. Кеше чөнки үз гөнаһларын уйлап йөрсә, ул беренчедән кеше гөнаһларына аның вакыты да калмас иде. Без кеше гөнаһларын яратабыз. Чәйнибез шулай бит. Сүтәбез, таратабыз. Күпме менә хәзер мин карап утырам нидә генә дә YouTube'та гына да мөселманнар вәгазьләр тыңларга телисең, мәсәлән, YouTube'тан шулай анда вәгазь бетте, рус телле аудиториядә. Вәгазь бетте. Анда хәзер бер-береңне чәйнәү башланды. Бер хәзрәт, бер имамны, бер шейхны шулай бит. Бу фәлән, бу фәсмәтән, ягъни берсе видео чыгара, тегесе җавапны чыгара, мәсәлән. Анда хәзер ислам диненә чакыру бетте. Анда хәзер менә шушы чәйнәү генә бара бер-береңне. Шуңа күрә дә бу мөхтәрәм кардәшләр, үз гөнаһлары турында, үз кимчелекләре турында уйлаган кеше, ул бер вакытта да аның кешегә вакыты калмый. Аның башка кешегә вакыты калмый. Фәләнне сөйләп утырырга, тегәл булай әйткән дип утырырга. Шуңа күрә дә иң беренче чиратта шулай бит үз гөнаһларыбыз турында уйлап, Аллаһ Тәгаләгә тәүбәгә килергә, тәүбә итәргә кирәк. Без иң беренче чиратта кешенең гөнаһларын әйткәнче уйларга тиешбез, үзебезне изгемез ун без.
Үзебез нинди соң без? Әле менә бүген генә бер мәкалә бар. Бер кыз яулыгын салган. Мөселман кызы яулыгын салган. Нәрсәгә яулыгын салган? Яулык бәйләп йөргәндә урамнан барган вакытта чалбар кигән булган инде. Мөселман кызлары ташланганнар бу мөселман кызына. Чалбар урынына итек кияргә тиеш син, булай иттереп ислам динен оятка калдырып йөрмә, лучше яулыгыңны сал дигәннәр инде. Булай иттереп, ул нәрсә ди инде? Аңа күрәсең әле итек кияргә бәлки авыррактыр, җайсыздыр бәлки шулай бит. Ул нәрсә эшләгән? Ярар алайса салам дигән. Һәм нәрсәдә язган, мин бүген яулыгымны салдым ди. Кигән вакытта мин ди яулыкны бик куанган идем ди. Мөселман булырмын. Минем кебек ислам динендә мөселманнар бер-берсенә шафкатле, рәхимле, бер-берсенә ярдәм итәләр, бер-берсенә шулай бит терәк булып торалар, матур киңәш бирәләр, бер вакытта начарлык белән карамыйлар дип, менә шулай итеп уйлаган идем ди. Хәзер, күреп торам, монда андый нәрсә юк ди. Монда мусульманину волк. Шулай бит. Кем беренче бугазыннан чәйнә бездә шул җиңгә монда. Конкуренция монда. Кем изгерәк? Кем изгерәк? Изгерәк кеше кем була? Кем башкасын түбәнсетә күбрәк? Шул изгерәк була. Кем изгелек күбрәк кыла түгел, шулай бит, кем башканы түбәнсетә. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, уйламагыз, ул тәүбә, ул гынаһларга тәүбә иттең дә, шуның белән шул дип. Ул синең менә шушы тәүбә халәте, үз гынаһларың турында искә төшереп уйлап йөрү халәте булырга тиеш һәрбер мөселман кешесендә. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я әйюһәлләзина аману тубу илаллаһи тәүбәтан насуха. Иман китерүчеләр ди, Аллаһ Тәгаләгә ихлас тәүбә китерегез. Аллаһ Тәгалә әйтә: иман китергәннәр ди. Ул мөшрикләр дими, кафирләр дими, шулай бит. Иман китергән кеше кемнәр ул? Я әйюһәлләзина аману. Иман китергәннәр шулай бит. Алар намаз укучылар. Алар ураза тотучылар. Алар зәкят бирүчеләр. Алар үзләренең күзләрен гынаһтан саклаучылар, җинес әгъзаларын гынаһтан саклаучылар. Менә иманлы кешеләр алар, шулар алар. Иманлы кеше дигән сүз ул менә әҗрәк кенә Аллаһка ышана, аракы эчә, зина кыла, урлый, тала, кеше үтереп йөри. Ул юк, ул иманлы кеше. Коръәндә андый кеше иманлы дип аталмый. Иманлы кеше Коръәндә кем? Ул кем? Менә шушы бөтен әйберләрне үтәүче, без санап киткән әйберләрне. Менә шул кешеләр иманлы була. Намаз гына укып калмыйлар. Алар намазларын тәкъвалык белән укыйлар. Менә шуларны иманлы ди Коръән әйтә. Һәм шуларга әйтә тәүбә итегез ди. Шуларга әйтә тәүбә итегез ди. Ул әйтми алкашка тәүбә ит дип. Зиначыга, харакка тәүбә ит дип. Ул менә шушы иман китергән намазда бөтен гамәлләрен кылган кешегә әйтә: син тәүбә ит ди, ихлас күңелдән ди. Шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, тәүбә ул кагыла шушы кешеләргә. Теге кешегә тәүбә кагылмый, чөнки ул тәүбәнең нәрсә икәнен белми. Әгәр дә ул гынаһ кылып йөри икән, аның күңелендә тәүбә юк. Аңа әйтелгән сүзләр түгел ул. Шуның өчен мөхтәрәм кардәшләр, менә аңларга кирәк, шулай бит. Һәм икенче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва тубу илаллаһи җамиан әйюһәл муъминун лааллакум туфлихун. Иман китерүчеләр, мөэминнәр, бергә барыгыз да тәүбә итегез, бәлки сез кытылырсыз ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Бөтенегез тәүбә итегез ди, җамигы, бөтенегез бергә ди. Гынаһ кылган мөэмин генә түгел ди, бөтенегез ди, җамиган. Шуңа күрә безнең һәр барчабызның да тәүбә итерлек гынаһларыбыз бар, мөхтәрәм кардәшләр. Нинди гынаһларыбыз бар соң безнең? Безнең бар зур гынаһларыбыз. Зур гынаһларыбыз бар, шулай бит. Харам гамәлләр бар. Без кай вакытта аны белеп кылабыз, кай вакытта белмичә кылабыз. Харамнарны без өйрәнергә тиешбез. Нәрсә харам, нәрсә гынаһ икәнен шулай бит. Әлеге дә баягы, әлбәттә, гайбәт үзе генә дә харам гамәл булып санала. Бу да харам. Әйне кылганнар турында әйткән дә юк. Шуңа күрә иң беренче уйларга тиеш. Ярар, синең зур гынаһларың юк икән, нәрсәң бар? Кичкенә гынаһларың бар. Кичкенә гынаһка безнең үкенмәскә тиешме без аның турында, уйламаска тиешме? Әлбәттә, уйларга тиеш. Без кай вакытта әйтәбез, менә тәхәлләт алсаң гынаһларың бетә, кичкенә гынаһларың. Җәмгыятьгә килдең икән, бетә гынаһларың. Намаз укыдың икән, бетә гынаһларың. Әлхәмдүлиллаһ, алар бөтенесе дә бетерә гынаһларны. Ләкин бу минем гынаһым юк, кичкенә гынаһларым автоматически бетеп бара минем дип рәхәтләнеп йөрергә кирәкме? Юк, әлбәттә, шулай бит. Юк, әлбәттә. Һәр вакытта менә машинага тузан кунса, газга басып аласың. Җил белән тузан ишеп китә ул дисең, шулай бит. Китеп бетәме? Юк, шулай бит. Син аны юмыйсың менә, мин ярты ел мәсәлән юмыйм машинаны.
Ярты ел җил белән төшеп китәр дип хыялланып йөрим. Яңгыр жауганда торам шулай, күбрәк жаусын шулай бит. Юк, барбер пычрана. Барбер пычрана, барбер юрга кирәк. Барбер аннан соң мунчала тотып, күпкә тотып шулай бит. Әле мондай бесконтактный белән генә бетми. Бесконтактный белән юып чыгасың пена белән. Кала ниндидер элпә. Ниндидер слой кала. Шундый бетми торганнан соң аны сөртергә кирәк кул белән. Барбер нәрсәдер эшләргә кирәк. Кичкенә гөнаһларда шулай мөхтәрәм кардәшләр, син аны автомат рәвештә кыйлып бетеп бара дип уйласаң да, алай гына түгел. Шулай бит. Кичкенә гөнаһлар бар. Бар мөхтәрәм кардәшләр, йөрәк белән кылган гөнаһлар. Инде син кичкенә гөнаһларың булмаса да, синең йөрәгең белән кылган гөнаһлар бар. Ягъни начар уйларың бар синең. Алар өчен ничә үкенмисеңме син? Мәсәлән, күзеңне йомып, кызлар турында хыялланып утырмыйсыңмы? Аллаһ Тәгалә моны җәзаламый, моның өчен җәза юк. Ләкин бу да гөнаһ. Ләкин күңел гөнаһы, моның өчен җәза юк. Ләкин кайчанда булса синең күңелеңдәге шушы хисләр чыгачак тышкы ягыңга. Телеңгә дә, сүзеңгә дә шулай бит, гамәлеңгә дә чыгачак. Андый гөнаһларың юкмы? Начар уйлап куйган әйберләрең юкмы синең? Бар шулай бит, бик күп. Шуңа күрә дә бу әйберләр içендә Аллаһ Тәгаләдән уялырга кирәк. Шулай ук тәүбә итәргә кирәк. Инде мөхтәрәм кардәшләр, бер гөнаһың да юк, начар уйларың да юк ди. Ләкин син яхшылыкны кылмаска мөмкинсең. Яхшылык кылмыйсың. Ягъни син Аллаһ Тәгаләдән гафу сора, я Раббым, мин әс-садака бирәм дигән. Я Раббым, мин әз нәфил намазлары укыйм. Я Раббым, мин әз нәфил уразалары тотам. Я Раббым, мин кешеләргә әз булышам, ягъни шуның өчен борчыл, кайгыр. Шундый кайгыруда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям мәсәлән, тәүбә итә торган булган нәрсәдән аның гөнаһлары юк. Аллаһ Тәгаләнең кичкенәсендә зурысында бөтенесен гафу иткән. Зур гөнаһларны албай да кылмыйлар. Пәйгамбәрләрнең бөтенләй гөнаһлары юк. Ул тәүбә итә торган булган нәрсәгә Аллаһ Тәгаләне әз зикр итәм дип. Аллаһ Тәгаләне әз зикр итәм, әз гыйбадат кылам дип тәүбә итә торган булган. Бу мөхтәрәм кардәшләр, инде зур дәрәҗә шулай бит. Шуңа күрә тәүбә итәргә безнең һәр вакыт сәбәпләребез бар. Кай вакытта инде берсендә шулай уйлап утырам гөнаһлар турында. Гөнаһлар күп әлбәттә шулай берсе баштан китә уйлыйсың. Мәйтәм, я Рабби, әлбәттә монсын гафу ит, монсын дисең. Аннан соң киләсең дә иң зур гөнаһка тап буласың үзеңнең, иң зур гөнаһыңа. Үземнең иң зур гөнаһыма тап булдым шулай бит. Аллаһ Тәгаләгә әйтәм, я Раббым, мине гафу ит, сине тиешенчә яратмаганга мен әйтәм. Я Раббым, мине гафу ит, сине тиешенчә яратмаганга. Чөнки калган гөнаһлар шуннан килеп чыга. Аллаһ Тәгаләне тиешенчә яратмаудан кеше гөнаһ кыла. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләне яратса кеше, гөнаһлар булмый. Аллаһ Тәгаләгә ошамаган әйберне кылмый ул. Шуңа күрә кеше иң зур гөнаһыбыз, менә бу гөнаһ бөтенебездә бар. Чөнки тиешенчә Аллаһ Тәгаләне беркем ярата алмый. Ул безне яраткан кебек. Буның өчен без гомер буе тәүбә кылып, гомер буе Аллаһ Тәгаләгә шулай бит рәхмәтле булып эшәргә тиешбез. Шуңа күрә тәүбә итәргә һәр вакыт безнең сәбәпләребез бар, мөхтәрәм кардәшләр. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шуңа күрә әйтә торган булган шулай бит. Иннаху ла югану ала калби ва иннаху ла астагфируллаһ фил йауми 100 марра. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән шулай бит, мин ди көненә 100 мәртәбә Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйм дигән. Гөнаһсыз зат. Безгә миллион тапкыр сорасаң да, безгә эс булыр иде, шулай бит. Шуңа күрә без моны бер вакытта онытмаска тиешбез. Һәм инде Аллаһ Тәгалә безнең гөнаһларыбызны кечерсен өчен нәрсә эшләргә кирәк? Изгелекләр шулай бит күбрәк кылырга кирәк. Гөнаһ кылудан туктарга беренче чиратта, аннан соң күбрәк изгелек кыла башларга. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Ва адбиq as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha." Начарлык артыннан яхшылык кыл. Ул синең гөнаһларыңны бетерер ди. Шушы гөнаһны бетерер, сертер ди. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде менә бу тәүбәнең безгә нинди тәэсирен шулай бит без белеп китәргә тиешбез. Һәм дә инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә гөнаһның тәэсире турында. Гөнаһның тәэсире нәрсә? Бер хадисендә ул әйтә: "Ла язни зани хина язни ва хува муъмин." Зина кылган вакытта ди, кеше ди,
иманлы була торып зина кылмый ди. Ягъни зина кылганда кешенең иманы чыга ди. Шуңа күрә гынах кылган кеше ул имансызлыкка якыная бара. Ә тәүбә, шушы гынахлардан гафу сорау, гынахлардан баш тарту безне киресенчә иманга кайтара. Әгәр тәүбә булмаса, аның бер генә юлы бар. Имансызлык юлы. Качан да булса ул чыгып китәчәк. Чөнки гынахны яратмыйча эшләп булмый. Яратмыйча эшләп булмый гынахны. Кай вакытта кешеләр менә бер җырчы белән бер көнне күрештем әле. Алар намаз укый башлаганнарны мин күз алдымда инде. Алар намазда түгел, хатыны ире. Хәзер намазга басты башта ире, аннан соң хатыны яулык бәйләде башта, башын гына каплап инде, хәзер бөтен муеннарын да каплап бәйләй башлады. Хәзер әйтә, без ди бөтенләй җырлап йөрмәскә булдык ди. Башта теге капланып җырлап йөрделәр, шулай бит инде теге мөселман җырлары гына җырларга тырыштылар. Теге мотор җырлар инде якты, яхшы мәгънәле дип әйтик. Хәзер без ди бөтенләй бу юлдан китәбез ди. Ни өчен? Чөнки күңел шулай сорый. Күңел шулай таләп итә. Гынахлардан чистарынгач, гынахлардан арынганнан соң, күңел чистаргач, син аңлый башлыйсың үзеңнең дөрес әйбер эшләмәгәнеңне. Күңел үзе әйтә, кирәкми ди. Менә бүгенге көндә дә шулай бит кеше диндә озаграк булган сайын җырларны әзрәк тыңлый башлый. Без әйтмибез, мин әйтмим, мәсәлән, җырлар хәрам дип анда. Мин әйтмим анда теге бөтенләй баш тартыгыз дип шулай бит. Ләкин диндә булган кеше баш тарта башлый. Тыңлыйсы килми. Кай вакытта бер тыңлап ала ул, теге яшьлеген искә төшереп. Шуның белән күңеле юана да шул булды. Ләкин кай вакытта менә карап торасың, кешеләрнең менә машинага утыралар, кушып куялар радио җырларны шулай бит. Ул җыр, менә ул күпме ничә сәгать барса бу кеше рульдә, шуның кадәр уйный ул җыр. Чыдап булмый аңа. Кешеләр иләрендә шулай бит, менә берсендә шимбә көнне күршеләр җибәреп куйдылар музыканы. Көне буе уйнады. Көне буе. Ничек түзә икән бу дисең? Ул миңа ишетелә, теге яктан, юлның тыягыннан миңа ишетелә, үзе бит аның янында тора. Ничек чыды икән бу кешеләр дисең? Ләкин диндә булмасаң чыдыйсың. Ул нормаль күренеш. Диндә булмасаң. Һәм диндә булган сайын менә шушы гынахлардан син үзең арына башлыйсың. Ошамый ул сиңа, яратмыйсың син аны. Менә шулай мөхтәрәм кардәшләр, тәүбә кылган сайын, гынахлардан арынган сайын без шушы изгелек юлына, иман юлына ныграк ябышабыз. Шуңа күрә менә бу тәүбәнең ешрак кылырга кирәк икәнен онытмаска кирәк. Иншаллах, русча сөйләп китербез. Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о покаянии. Я думал, 1 сентября все-таки думал, надо рассказать о знаниях. Правильно? Было бы логично, что в День знаний надо рассказать о знаниях. Но я знаю, что вы все равно учиться не будете, поэтому не будем на это тратить время. Это все равно бесполезно, так скажем, да? Что же греха таить? Мы все ученые, да, альхамдулилля, да. Насчет того, что там вот все ученые, да, сейчас ведь шейх Google, там YouTube, там все нам рассказывает, так скажем, да. Вот нашумевшее одно видео было у девушки одной. Прежде чем мусульманка уж она, мусульманка, все в платке, даже они же тоже ученые сейчас. Она говорит, прежде чем, говорит, взять вторую жену, подумайте, что вы обязаны перед женами там, да. Она начинает перечислять. Вы должны удовлетворять интимно, то есть, да, вы должны там обеспечивать там полностью, покупать машины, махр, там квартиры, там и так далее. Ну, это, в общем, перечисляет много. Она, женщина, говорит, не должна работать по дому, не должна готовить, стирать там, и все перечислила. Ну, то есть, мусульманин, мужчина, который не обладает знаниями, послушав, сразу же поймет, что ему не нужно ни второй, ни третий, ни четвертый, и даже не первый. И даже не первый, да. И даже первый, да, и даже первый не надо. То есть ничего не надо. Одна девушка тоже говорит, вот, тоже мужчина, она с ребенком там говорит, если, говорит, вы, говорит, мужчина, вместо того, чтобы брать вторую, эти деньги вложили бы, говорит, в первую жену, то есть наняли бы няню, например, говорит, да, чтобы смотреть за ребенком, вы бы увидели, как преобразилась, говорит, ваша первая жена. Ну, то есть
она бы стала уже там идеальной, так скажем. Время свободное появляется для себя. Там, туда. Ну, чушь несут, тут, если честно, абсолютно. Что и мешало ей преобразиться до ребенка? Да? Ничего не мешало. Это чушь собачья полная, то есть, понимаете? Это все делается для того, чтобы отвратить мужчину вообще от женщин. Не только от вторых, третьих, четвертых, да? Вообще от женщин. Однажды Аиша, ради Аллаху анха, сидела и думала. Немножко отвлеклись от темы, да, но очень важно это. Сидела и думала. Ей не нравилось, как женщины приходят к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, и себя предлагают в жены. Она ревновала. А пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, видный человек, да, и как мужчина, и как пророк, и все при нем. И женщины сами приходили и говорили: возьми меня замуж. Даже бывало так, что вставали среди людей и говорили: возьми меня замуж. Понимаете, в шариате тоже можно, так тоже можно. Да, возьми меня замуж, они говорили, проблем нет в этом. И она сидела, думала, она, не нравилось ей это. Она думала плохо об этих женщинах. И тогда Аллах Тааля отправляет аят, где говорится, да, что пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, говорится, смысл такой. Если, говорит, твои жены чем-то недовольны, отпусти их всех, разведи и женись на других, которые будут довольны. То есть проблем нет. Аллах Тааля говорит, реши эту. Если они чем-то недовольны, реши эту проблему. Освободи их от этой мучительной жизни. И тогда Аиша, ради Аллаху анха, покаялась и говорит: я не имею права лишать посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, того, что Аллах ему разрешил. Я, говорит, не имею права. Поэтому богобоязненная женщина эту херню нести не будет, что вторая, третья проблема, там туда-сюда, вот это все. Такой нет. Нет такого, чтобы женщина не работала дома. Нет такого. Мы с вами рассказывали, вот Фатима, ради Аллаху анха, пришла к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, жаловаться. У нее руки были в волдырях, в мозолях от того, что она постоянно там с мельницей работала. Ручная мельница, там же камни. Пришла отцу попросить слугу, чтобы помочь ей по дому. Она же не пришла и не сказала: о, Расуль Аллах, религия запрещает нам работать, а Али, ради Аллаху анху, меня эксплуатирует. Она так сказала? Нет. Она сказала: дай мне слугу, помочь в деле. Она не сказала: освободи меня от работы. Она сказала: дай мне слугу, помощника. А пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, не было дома. Потом он вечером пришел к ним, они спали уже, лежали, сел между ними и сказал: мне, говорит, сказали, почему ты приходила. Я, говорит, научу тебя таким вещам, говорит, после чего ты вообще ни в ком нуждаться не будешь. И сказала: перед сном, вечером читай 33 раза Субханаллах, 33 раза Альхамдулилля, 33 раза или 34 раза Аллаху Акбар. Он принес ей слугу. Он сказал, что Али, ради Аллаху анху, тиран-эксплуататор. Он отругал их за то, что они много работают. Нет. Вот откуда они чушь эту берут, что женщина не должна дома не работать, не стирать, не готовить, ничего. Откуда они это берут? Поэтому говорить о знаниях бесполезно. Потому что знания брать никто не будет. Сейчас знания берут те только, которые им выгодны. Вот если нравится им знания, берут. Если не нравится, не берут. Если нравится им шейх, берут. Если не нравится, не берут. Вот я скажу что-то, да, например, то, что им не нравится людям, сразу начинают отписываться, все, он плохой, там, туда-сюда. Мне одна женщина там обматерит, там все у меня. В комментариях в Ютубе, когда мы проходили семейные там эти вещи. Потом обратно извинилась. Я, говорит, посмотрел другие видео, говорит, я неправильно сказал, там извините и так далее. Это она одна извинилась, а тех, которые не извиняются, там очень много. Вчера один парень мне звонит, он немножко душевно больной, но все равно звонит там: найдите, говорит, мне девушку, я хочу жениться. Я говорю: нет у нас таких девушек, говорю. А чем, говорит, можете помочь? Я говорю: и девушек нет, так что ничем не могу помочь. Положил трубку. Он мне пишет: собака в женском роде там. Я говорю: очень приятно, я Нурулла. И он там тоже, все там тоже, все матерное. Вот мусульманин, я должен ему жену найти. Как я буду сватать вот такому человеку женщину, да? Вы представляете?
Поэтому знание, братья, это ерунда сейчас. Для мусульман это не надо. Давайте поговорим лучше о покаянии. Знания не нужны сейчас мусульманам. И так хорошо живем, альхамдулилля. Значит, покаяние. Покаяние, как вам известно, это значит сожалеть о грехах. Покаяться, попросить за это прощения. Вы скажете, да, понятно, мы и так это все уже знаем, там уже сколько можно каяться там и так далее. Каяться надо столько, сколько у тебя есть жизнь. Потому что ты грешишь столько же. Ты грешишь каждый день, каждый час, а некоторые каждую минуту. Грехи бывают большие, бывают маленькие, бывают грехи, которые ты делаешь сердцем, то есть думаешь о плохом, например. Есть грехи, например, которые по-другому грехами считаются. Мало делаешь благого. Это тоже праведные люди, это тоже считали грехом. Они считали, что они мало молятся, мало постятся, мало садака дают. Они переживали за это. И каялись в этом, понимаете? Поэтому можно покаяние делать за все. Кто-то думает, что каяться должны только там самые большие грешники. Нет, самые большие грешники, они каяться не будут, иначе не были бы грешниками. Они вообще не думают о покаянии. Они не думают, что они совершают грехи. Они думают, что это нормально они живут. А каяться как раз должны те, у которых есть вера, иман, и у которых есть чувство отличия, разделения между грехом и добром, которые что-то совершили и поняли, что они ошиблись. А если человек согрешил и не понял, что он ошибся, это все уже. В чем он будет каяться? О чем ты ему скажешь? Он говорит, я ничего плохого не совершал. Поэтому покаяние это относится именно, что ни на есть, истинным верующим людям. Но покаяние, естественно, нужно делать в свое время. Аллах Та'аля в Коране говорит, Бисмиллахи рахмани рахим. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولا يؤخر الله نفسا إلا إذا جاء أجلها. Аллах Та'аля говорит, отдавайте садака из того, чем вас наделили, до того, как смерть настигнет вас. А когда, говорит, смерть придет, вы скажете, Рабби, о Аллах, да, о Господь мой, отсрочь мне мою смерть. Я начну давать садака и буду хорошим человеком. Но Аллах Та'аля, говорит, не дает отсрочку, если время пришло. Поэтому, дорогие друзья, вот самое главное, вовремя надо делать покаяние. Потому что многие, что делают, оставляют покаяние на потом. Живут вот ребята жизнью своей, развлекаются по полной, рахатлянят там, и все, и то, и все. Но они понимают, что они грех совершают, но они говорят как? Я покаюсь. Я покаюсь. Вот придет время, я покаюсь. У всех у нас, ну не у нас, а да, вот обычных людей, жизнь разделена так условно, да, на мирскую, то есть ты грешишь по полной программе, а потом все, уходишь в монастырь. Это от христианства пришло. И уходишь в монастырь. Так и делают. Люди, вот христиане, многие, да, они в конце жизни венчаются, в церковь начинают ходить. Кто-то, вот есть актрисы, которые в монастырь ушли, есть актеры, которые там даже в священники переделались, потом обратно. Есть такой священник, вы знаете, о ком я говорю. То есть, это, понимаете, это от того, что вот они думают, можно грешить и так. Теперь мусульмане тоже начали такой жизнью жить. Этнические мусульмане. Это все не из ислама, это все. Это не мусульманский путь. Нет такого в исламе. Что ты можешь вот так грешить, а потом раз, Аллах Та'аля не позволит тебе вот этот вот момент. Если ты грешишь, зная, что ты грешишь, не позволит Аллах Та'аля тебе в конце жизни стать праведником. Это позор для религии. Аллах Та'аля не потерпит такого позора. Он заберет твою жизнь именно в тот момент, когда ты будешь в бане пьяный лежать. Он не даст тебе это время, когда ты как раз вот покаешься. Сколько таких случаев было? Очень много. Поэтому самое главное, это значит вовремя покаяться. Если ты оставляешь на потом, все, это уже потом не будет. Также Аллах Та'аля говорит, Бисмиллахи рахмани рахим, «Иннама таубату аля Аллахи лиллазина я'малуна су'a биджахалатин, фума ятубуна мин кариб». Покаяние будет принято от кого? От того, кто делает свои грехи, не зная. Ошибся человек.
не запланированно, а он не знал. Он сделал грех, а потом только понял, что это грех. Вот от таких людей, говорит, принимается покаяние, эти люди потом быстро каются. А человек, который прекрасно знает, что это грех, и оставляет покаяние на потом, от них, говорит, не примется. Ну, кто я такой, чтобы так говорить? Конечно, примется, если они искренне покаются. Просто вопрос будет в их искренности. Насколько это будет искренность или это будет страх перед смертью? Ведь очень много стариков, которые сидят в мечети от безысходности и от страха перед смертью. Не от того, что они каются в грехах. Зайдите в деревенские мечети на джумга. Просто посидите, о чем они там говорят. Мы молодые, мы сидели, мы слушали. Приходят на джумга и начинают. Вот там бабы были красивее, водка нормальная, хорошая была в молодости. Они вспоминают вот эту вот молодость. Эх, вот был бы я молодой, я бы тут не сидел. Вот у них такие разговоры, понимаете? А здесь они сидят, потому что все, старые уже, от безысходности они пришли. Поэтому тауба у них будет или не будет, это вопрос. То, что человек пришел в мечеть, это не значит, что он покаялся еще. Он может прийти от страха, от безысходности. Денег нет, дома бабуля пилит, да. Когда пилит молодая жена, это одно дело. Можешь прощать ей кое-какие. А если пилит старая жена, там только остается убежать уже из дома. А куда убежишь? Теплое место. Мечеть. Пошел, сидишь там и так далее, и рассказываешь о своей молодости. Поэтому, дорогие друзья, Аллах Тааля вот так предупреждает и говорит, что такое покаяние, говорит, уже не будет покаяния. Мы должны, конечно, постоянно очищать свое сердце. Аллах Тааля говорит: «Бисмиллахи рахмани рахим, кад афляха ман заккаха». То есть, понимаете, что такое чистота? Чистота, там говорят, чисто там, где не сорят. Вот говорят, да, это правильно. Чисто там, где не сорят. Ты не совершаешь больших грехов. Но даже где не сорят, и даже где чисто, да, так скажем, все равно, вот сейчас будет, например, если мечеть закроем и не будем здесь убираться месяц, здесь все покроется пылью. А кто здесь сорил-то? Кто сорил? Никто не сорил. Никто же грязь здесь не выбрасывал, тут никого не было. Откуда пыль тогда? С сердцем то же самое. Со временем сердце, когда ты не полируешь, не очищаешь, оседает пыль потихоньку. Тоже. Поэтому постоянно мы должны очищать свое сердце. Сердце такое же. Поэтому Аллах Тааля и говорит: спасся тот, кто очистил. Также, дорогие друзья, Аллах Тааля вот говорит очень такой интересный аят. Бисмиллахи рахмани рахим. Он тот, кто принимает покаяние и прощает грехи. Скажете, ну что тут удивительного? А то, что Аллах Тааля это самый щедрый, это самый милостивый. Вы такого не найдете. Вот подойдите к своему самому лучшему другу и расскажите ему свой грех. Попробуйте, да, рассказать. Вы побоитесь, вы этого не сделаете. Почему? Потому что у вас есть подозрение, что он кому-то расскажет, что он не поймет вас, что у него поменяется отношение к вам, что он подумает, что вы какой-то там мерзкий извращенец там и так далее. Но Аллах Тааля так не подумает. То есть он говорит, готов 24 часа в сутки принимать покаяние и прощение. Покайтесь, попросите, он поймет. И он не вспомнит об этом грехе даже потом. Когда вы перед ним станете, у вас не будет такого чувства, что ага, вот сейчас он все-таки сейчас намекнет все-таки, да? Вот сейчас укусит меня, скажет, помнишь там, да? Такого не будет. Раз Аллах Тааля говорит, что простил, все, простил и забыл, все. Ну, забыл условно, так скажем. Все, этого не будет. Мало того, кто покаялся, вот есть такой хадис, да? Тот, кто покаялся в грехе, тот будет таким же, как будто у него не было этого греха. Все, полностью списывается. Когда вы сидите в тюрьме, например, да, вышли оттуда, вас всю жизнь будет преследовать вот этот штамп. Но вы же уже отбыли наказание. Все, должны стереть это, да? Судимость погашена, все, нет ее, но она будет. Даже если вас по молодости приводили,
куда-то там в милицию, участковый, да, это тоже будет высвечиваться. Даже если с вами разговаривали без какого-то дела, просто разговаривали, вызывали свидетелем там или еще кем-то, да, это тоже будет высвечиваться. Это все, но у Аллаха не так. Да, было что-то у вас, да, все, Аллах Тааля все стирает. Поэтому Аллах Тааля говорит, не стесняйтесь, кайтесь, и все простится, ничего не будет от этого. Дорогие друзья, в хадисе пророк саллаллаху алейхи говорит, «Инна Аллаха азза ва джалля ябсуту ядаху билляйли, лиятуба мусиун нахар». Аллах Тааля говорит, распространяет свои руки, делать распростертыми, это условно, да, свою руку, говорит, ночью, чтобы принять покаяние у того, кто грешил днем. Ночью Аллах Тааля слушает того, кто совершил грех днем, чтобы принять его покаяние и простить. Он же днем сделал грех, значит вечером должен покаяться. И днем Аллах Тааля открывает прием для тех, кто совершает грехи ночью. Вот ты ночью совершил грех, днем кайся. Аллах Тааля все готов тебя принять, твое покаяние. Нет такого, приходи потом, осознай, подумай немножко. Вот я решил тебя наказать. Такого нет. Аллах Тааля, я готов. Понимаете, такого нет нигде в мире. Ни у кого. Даже у родителей такого нет. Даже у родителей такого нет. Я иногда сижу, например, или сидит рядом моя жена. Моя дочка постоянно идет к маме, целует ее, обнимает, но меня мало обнимает, мало целует, конечно. Я думаю, конкуренция. Да? У меня, хоть что, вот иду, смотрю на ребенка, говорю, как он... Я, естественно, уж не обижаюсь на ребенка, но здесь есть чувство, что вот меня любит меньше. Да? Вот такое чувство. Понимаете, я отец и так думаю про своего ребенка. Я отец. У меня такие мысли проскальзывают. Меня любит меньше там, да? Ладно, я тебе покажу, там, придешь там просить что-нибудь. Я тебя отомщу, там, да, не дам тебе. Проучу я тебе. Я считаю, что это... Понимаете, это скользящие мысли такие проскальзывают. Они постоянно уж, естественно. Потом ты разумом-то понимаешь, дурак там, ты что там, детские игры играешь, да? Но Аллах Тааля так не делает. То есть Он не говорит, я тебе покажу, там, да, вот твое отношение ко мне было плохим вот вчера, сегодня я вот отвернусь от тебя. Нет, такого не будет никогда. Он сидит и ждет. Сидит, условно все говорю. И ждет. Пока вот ты согрешил, Аллах Тааля теперь открыл двери покаяния, говорит, теперь покайся. Я готов. Все. Никаких укоров, никаких этих тебе отомщений, ничего не будет. Понимаете, о чем этот хадис? Поэтому Аллах Тааля готов нас простить. Пока, говорит, солнце не выйдет из запада. То есть до судного дня Аллах Тааля так готов простить каждого. Поэтому, дорогие друзья, не надо забывать о таких вещах. И может быть, когда мы покаемся, очистим свои сердца, может и знания начнем получать, иншаллах, в конце концов уже, да. Может быть, и нормально будем относиться к законам шариата, такие вопросы. Когда женщины покаются, может, разрешат нам вторую жену брать уже в конце концов, да? Иншаллах. Откроется нам счастье тоже, чуть-чуть хотя бы уж вдохнуть, так скажем. Шучу, конечно же. Иншаллах примет покаяние от нас, от всех, простит нам грехи в этом мире, и иншаллах, чтобы в ахирате Аллах Тааля мы были среди приближенных перед Аллахом Субханаху ва Тааля. Ва акулю каули хада, ва астагфируллаха аль-афара ли ва лакум ва лисаири джамаати муслимин аль-хадирин аджма'ин. Иннаху хува аль-афуру рахим аль-джавад аль-карим ва сами'у ад-ду'a.